замана оқытушысы, ул яңалык камтылучы, бала психологиясын һәм үсеш үзенчәлекләрен оста тоемлаучы, үз фәнен тирән белүче оқытучы. Түкмишәшми, балаларга җиткерү. Бу безнең төп бурычыбыз. Оқытушының роле үзгә, оқытушының роле икенче. Оқытушыга куелган таләпләр арта бара. Барыбер сез тормышның локомотивы, бу вакытта сез әйдәп карасыз, беренче рәттә үзегез, аннан сезнең аша без әле балаларга барып җитәргә тиеш. Үтә дә катлаулы чорда яшәйбез. Шундый чорга туры килде инде безнең яшәү рәвеше дип әйтергә, тормыш шуңа күрә бер караганда инде кызык, икенче караганда үтә җаваплы да, үтә катлаулы да. Бу чорда укытучының тоткан роле әһәмияте дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә biz инде үзебездән торган эшләячәкбез, киләчәктә дә. Быел без җиде номинация белән үткәрдек. Шулай бит узган елга караганда бер күбрәк укытучылар катнашты. Дөрес, киләсе елга исә 60 номинациялар санын тагы да карарбыз, тагы да арттырырбыз. Мөһим түгел, ни дәрәҗәдә әле без зонада чыгыш ясыйбыз, республика күләмендә чыгыш ясыйбыз. Иң мөһиме, шундый барыбер үзебезнең муниципаль этапка без йомык ясарга тиеш. Кемнең кем икәнен күрергә тиеш, кем ничек чыгыш ясаганын белергә тиеш. Шуннан соң инде үзебез әйтәсе фикерләрне әйтеп, иткерәсе теләкләрне теләп, үзебезнең укытучыларыбызны зона этабына, республика этабына җибәрергә тиеш. Мин яшәйтәм Актаныш районы мәгариф системасы республикада әйдәп баручы мәгариф системаларының берсе, анда укытучыларның тоткан роле бер зор. Хәтта шуның өчен генә булса да, милли мәгарифне саклап калыр өчен булса да, Актанышның мәгарифен сакларга кирәк, тотарга кирәк, аның укытучыларын үстерергә кирәк, күңелләрен күтәрергә кирәк дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бу эшне без армый-талмый киләчәктә дә эзлекле рәвештә алып барачакбыз. Şuşunda yoxşı əzirlik bilə kilgəninizni bizning indi jüri şirinləri hər günü bilgilab bardı. Bu elbette sizning məktəb yetekçiligini, onda əzirləyən komandanın zor tırışçılığı deb aytırga kerak. Davutova Alsu Kamil kızı birinci Aktanish o'rtaq umumiy bilim beruv maktabi o'qituvchisi, eng yaxshi boshlang'ich sinf o'qituvchisi nominatsiyasida jinguvchi. Elbette bu kınalı hisleri nişençi oran ikenler rezultatını bilesi kileyinde biz indi yanayla kadar konkursta katnaşkan idik. Yanayıl beyramlarını o'tkani tuzumsizlik bilan kutib turdik. Bugun indi şu neticelerini bilib geldik. Ümit, quvanish hem ishonchlar bilan kerak. Maqtovli ikinci o'rinni olib, Xujina Ramila Fattah qizi ayrim fanlarni terandan o'zlashtiruli, Oqtanish ikinci o'rtaq umumiy bilim beruv maktabi. Eng yaxshi matematika o'qituvchisi nominatsiyasida jinguvchi Ahmad Galiyeva Zulfiya Vil qizi Yangi ilm tib umumiy bilim beruv maktabi muallimi. Ko'p o'qituvchilar güçlü alqışlar. O'qituvchisi nominatsiyasida jinguvchi Farruh Damir Mirzanur uli, Sovetlar Soyuzi Geroyi Hasan Zamanov ismidagi Oqtanish kadet internat maktabi o'qituvchisi. Albatta, kuchlidan kuchli alqishlar bilan shunday bizning asl yigitlarimizga. Sizga hurmatli kollegalar, telesekilar, ko'p yillardan so'ng sizning o'quvchilaringiz mana shulay qilib ismlaringizni jilg'i etib turli yerdan sahnadami, boshqa yerdami sizning ismlaringizni atarga yozsin edi. Bugungi merapretiyada biz bo'laklab o'tsak-da, eng zo'r bo'lakni bizga o'quvchilarimiz beradi. Bayram bilan sizlar. Истерика фото.
Телебезин әйтүче укытучыларга көчледән көч алкышлар. İstelikle foto. Nurlu izlerine kara barmiden sırlaşırsın. Nurlu izlerine kara barmiden sırlaşırsın. Hem de pedagogik debüt nominasyası жеңүчесе Гилмуллина Юлия Фирдәвис кызы. Актаныш башлангыч белем бирү мәктәбе балалар бакчасының инглиз теле укучысы. O'qituvchisi konkursida birinchi tadbir qatnasham. Bu konkurs meni bek ko'p narsalarga o'rgatdi, o'zimga ishonish qildi. Ham o'qituvchida nendek sifatlar bo'lsa kerak, boshida ekanlab o'rganishga tirisham. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты инглиз теле укытучысы Гимранова Сония Мөдәрис кызы ел укытучысы 2020 бәйгесенең муниципаль этап җиңүчесе. Мына ике кыз безнең район данын яклаячак республика бәйгесендә. Әйдә алкышлар. Көчләр шалкышлар. Һәм инде әлбәттә уңышлар җиңү белән кайтырга ясый дип теләп. İstelikle foto. Сездән хөрмәтле укытучылар әйдәгез әле. Тагын бер кат көчләр алкышларыгызны бүләк итик. Мен инглиз телен хәзер инде 25 ел өйрәтәм. Башта мен 14 ел беренче мәктәптә эшләдем. Һәм анда да гимназиягә килгәч тә инглиз теленең кирәкле фән икәнен укучылар аңлаганын белеп торам. Ата-аналар да сорыйлар, балалар да үзләре телеп өйрәнәләр. Һәм бүгенге көндә инде безнең инглиз теле генә түгел, гайре икенче тел чит телдә киреп бара. Мин үзем менә француз телен өйрәтәм. Һәм инде инглиз теле белән француз теле әзрәк кушылып авыррак китә. Ләкин балалар аңлыйлар, кызыксыналар, ике телне чагыштырып та өйрәнәләр. Инглиз теле беренче урында тора, ул инде безгә бөтен киләчәк профессияларда бөтенесе инглиз теле ул уже үзенә үзе булырга тиеш булып тора. Ике чит телен белсәм бигрәк тәйбәт инде.